Алдағы сәлемебез Тольятти шәһәренә ұша. Бүгін өзінің 50 яшьлек матур юбилейен зур чиркли авылында туып үскән якташыбыз Абдурахманова Мөнирә Зәкәрия кызы каршылый. Аны гүзәл гомер бәйрәме белән шын күңелдән әнисе Сәгадәт, апасы Мәрьям, племянниклары Ренат, Гөлсинә, Фиргат, Галия, Айса һәм Райла котлыйлар. Кадерле кызым, яраткан сеңелем, сөекле апабыз. Сине ихлас йөрәктән туган көнең, алтын юбилеең белән котлыйбыз. Һәм кояштай озын гомер, хрыштайнык исәнлек, шомырт чәчәгедәй ак бәхетләр. Тормыш иптәшең ирең белән, балаң Нуриянең, киявеңнең, оныкларыгызның игелеген күреп, уңышларына шатланып, матур, озак еллар яшәвегезне телибез. Мөнирәм минем 5-нче балам булып дөньяга килде. Ышанып та булмый. Төпчегем дә 50 яшьлек юбилеена җитте. Үзенә карата үзе бер бәхет, балаларың белән картлык көнгә кадәр гомер кичерү. Мөнирәм тугач мин бик шатландым. 3 улым да, 1 кызым бар иде. Әле димәк, икенче кызыма да Аллаһ Тәгалә юлдаш, сеңел бирде. Хәзер дә алар бик дус яшиләр. Сыкланып туя алмыйм балаларыма карап, күзләрем генә тимәсен. Кызымның куллары да алтын. Нинди генә эшкә тотынса да барысын да булдыра бит ул. Кадерле сеңелем, син минем йөрәк җимешем. Мин сине бик нык яратам. Безгә тагын озак еллар аралашып, туганлык хисләрен саклап, бер-беребезнең хәлләрен белешеп, яшәргә насыйп булсын. Сөеклебез, җир шарында булган бар изге теләкләр дә синең хөрмәткә аз булыр төсле. Иң кадерле кешеңә генә ихлас йөрәктән дөнья аклыгы телисең. Менә без дә сиңа язмышыңда тулаем, кара төсле көннәр булмавын телибез. Син бу дөньяда ялгыз түгел, ышанычлы дус туганнарың, куенына сыенып, хәер фатихасын алыр өчен әниең бар. Әле 50 яшеңне шатлыкка күмелеп кенә каршы ал. Без сине нык яратабыз. Котлы булсын синең юбилеең, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Безнең өчен бик тә кадерле син, рәхмәт яусын барысы өчендә. Сиңа карап сыкланабыз һәрчак, күңелләрдә туа горурлык. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Кабул ит син бездән котлау сүзен, шушы булсын олы бүләкләр. Сиңа саулык, тыныч тормыш, озын гомер безнең теләкләр. Хөрмәтле Мөнирә Зәкәриевна, чын күңелдән без дә матур алтын юбилеегыз белән сезне котлыйбыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, әлеге җыр сезнең өчен яңгырый.